Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Ошыгы жердә машинасы катнашында куркыныч аварияның яңа нечкәлекләре билгеле булды. Аварияның турыдан-туры шаһиты белән безнең тикшерү төркеме очрашты. Иң өлкән катнашучыга 60, кешесенә 9 яшь Ярчалыда бузда балык тоту буенча хәйрия фестивале узды. Ошыгы жердән машинасы катнашында куркыныч аварияның яңа нечкәлекләре билгеле булды. Исегезгә төшерәбез, куркыныч юл транспорт һәлакәте 6 февральдә Вахитов һәм Сөембикә проспектлар киселешендә булды. Ошыгы жердә машинасы йөртүчесе светофорның кызыл төсенә барып, Audi автомобиле белән бәрелешә. Нәтиҗәдә махсус машина әйләнеп каплана. Ошыгы жердән йөртүчесе һәм 2 фельдшер зыян күрде. Аварияның турыдан-туры шаһиты белән безнең тикшерү төркемедә очрашты. Падает скорая, переворачивается, звук такой приглушенный. И я сразу, первая мысль была, побежала, что нужно помочь. Бу кичтә Татьяна Григорьева гаиләсе белән бергә кибеткә чыккан була. Авария аның күз алдында була. Куркып калырга вакыт булмый. Белеме буенча 30 яшьлек Чаллы кызы клиник фармаколог. Ул тиз эшләргә кирәклеген аңлый. Башка авария шаһитләре белән бергә алар ошыгы жердә машинасын этәрә һәм күтәрә башлыйлар. Машинаны бастыргач, ул тәрәзә аша очкан фельдшерны күреп ала. Я начала греть дыханием своим его ладошки. Вот, как-то видела, что в какой-то момент у него становилось меньше пара выдыхаемого. Я аккуратно его за плечо немножечко тормошила, чтобы он оставался в сознании. Татьяна Григорьева зыян күрүчегә ярдәм итәргә теләүчеләрнең күп булуы турында искә төшерә. Тик ирнең җәрәхәтләрен исәпкә алып, ошыгыч ярдәм килгәнче нәрсәдер эшләү куркыныч булган. Проходили мы на кафедре неотложной помощи, что нельзя людей, когда есть какие-то переломы, открытые или закрытые, трогать. И поэтому я всех очень любезно просила его не беспокоить, не трогать. И до приезда скорой помощи, как могла, его охраняла. Кадрларда үз хезмәткәрен клиниканың баш табибы Александра Сотникова да танып ала. Я ее, конечно же, по куртке, по шапке все узнала. Со спины вот ее снимали на видео. И я безумно рада, что я работаю с таким человеком. Я могла бы ее, наверное, героем назвать. И я горда, что у нас в коллективе есть такая классная девушка. Хәзерге вакытта ошыгыч медицина ярдәме хастаханәсеннән 35 яшьлек машина йөртүче өйгә җибәрелгән. Ират травматология бүлегендә дәвалану курсы узган. 2 фельдшер авыррак җәрәхәтләр ала. 25 яшьлек кыз хастаханәдә ята. 38 яшьлек фельдшер Казан Республика клиник хастаханәсендә дәвалана. Медицина учреждениесе матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча хәзерге вакытта аның хәле тотрыклы дип бәяләнә. Ират реанимациядән торакаль хирургия бүлегенә күчерелгән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Кирәк булмаса реагентлар кулланылмый. Бу хакта эшлекле дүшәмбе вакытында Чаллы мэры Наил Мәгдиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, без чыгарышларда җәяүлеләр һәм автомобиль сөючеләрнең шикаятьләре турында күп тапкырлар сөйләдек. Алар юлларга һәм тротуарларга бозлаулыкка каршы чараларны күп сибүләреннән канәгать түгел. Тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Чаллыда шәһәр һәм җәмәгать киңлекләрен боздан һәм кардан чистарту дәвам итә. Төп басым хәзер дублер юлларга, җәмәгать транспорты тукталышларына ясала. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары хәбәр итте. Ежедневно на чистку автомобильных дорог выводится 130 единиц техники, 80 дорожных рабочих. Мы продолжаем проливать дороги реагентом. Это приводит к положительному результату в плане недопущения дорожно-транспортных происшествий. Поэтому будем продолжать это делать. Чаллы мэры Наил Мәгдиев кирәк булмаган очракта реагентлар кулланылмый дип билгеләп үтте. По необходимости, как мы договорились, если это влияет на безопасность движения и на транспортный трафик, то есть для этого необходимость. Если такой необходимости нет, безусловно, этого никто и не делает, и я думаю, что делать не собирается. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, беренче чиратта бу кешеләрнең иминлеге. Ул шулай ук юл транспорт һәлакәтләренең 18% юлларны вакытында чистартмау белән сәбәпле килеп чыгуын искәртте. Җыештыру, реагентларны куллану да кар чистарту техникасының эшләвен дә күздә тота. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Жеңіл сулар вақыт түгіл, Йоршолыда ойырви һәм грипп белән ауыручылар саны орта, COVID-19 да орта қалышмый. Мэрияда узган аппарат кеңешмәсе вақытында йогышлы ауырлар хастаханәсенә капиталь ремонт темасында игътибарсыз калдырмадылар. Толырақ алдағы материалда сөйләрбез. Bir атна ішінде шолда 5000-ге якын кеше ойырви белән авырган, 35-ндә грипп диагнозы ачыкланган. Балаларда авыру күрсәткече югары 50%-тан артык, COVID-19 да артта калмый. Пандемия башланганнан бирле Йоршолыда 28 меңнән артык авыру очрагы теркәлгән. Уровень обращения остается стабильным. Фемино-инфекционное отделение на базе ВСМП и второй городской больницы также продолжает работать в штатном режиме. Средства индивидуальной защиты, лекарственные средства лечебных учреждений города имеются. Касаемо обращений в поликлинике, в течение прошлой недели пациентов с признаками ОРВИ оставалось на стабильных значениях без снижения. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдәге катлаулы эпидемиология хәлгә бәйле рәвештә 15 декабрьдән кайбер чикләүләр кертелде. Персонал өчен медицина учреждениеләрендә шулай килүчеләр өчен битлекләр киеп йөрү үз көчендә кала. Специалисты службы по-прежнему продолжают оценку организации горячего питания в начальных классах общеобразовательных школ согласно поручению президента Российской Федерации и поставщиков продуктов. Эту работу мы должны завершить в апреле месяце. Шулай ук шәһәрдәге авырулар фондында Наил Мәгъдиев оешма җитәкчеләрен вазгыятьне контрольдә тотарга чакырды. Все те мероприятия, которые определены и вашими руководящими документами по линии Роспотребнадзора и нашими документами на уровне муниципалитета, они должны, безусловно, выполняться. Речь идет о ношении масок, соблюдении определенного режима пребывания в лечебно-профилактических учреждениях города. Шулай ук йогышлы авырулар хастаханәсен ремонтлау темасында игътибарсыз калдырмадылар. Исегезгә төшерәбез, узган атнада эшләр А блогында тәмамланды. Чиратта Г блогы. Хәзер эш вакытын һәм финанслауны билгеләргә кала. Лилия Гатина, яңалыклар. Йоршолыда бозда балык тоту буенча хәйрия фестивале узды. Мәләкәс елгасына тәҗрибәле балыкчылар белән бергә яшь балыкчылар да җыелды. Иң өлкән катнашучыга 60, кешесенә 9 яшь. Кем күбрәк балык тотты? Бу хакта хәбәрчебез материалында. Салкын һава торышына карамастан балыкчылар хәйрия фестиваленә рәхәтләнеп килделәр. Бозда утыручылар арасында төрле яшьтәге катнашучылар бар иде. Иң өлкәненә 60, иң кечесенә 9 яшь. Алар барысы да командаларга бүленде. Һәрберсендә 2 кеше. Балыкны пока ашатмадык. Балык килмәсә, соңрак ашатып карыйбыз балык тутырышып. Күпчелек хатын-кызлар балык тоту белән шөгыльләнми. Адалия Вәлиуллина исә алар исәбенә керми. Ул иптәшенең балык тотуын карап кына тормыйча, үзе дә рәхәтләнеп кармак тотып утыра. Менә без ирем белән шулай җәй көне кыш көне балыкларга чыгабыз. Рәхәт, саф һава. Бүтән катнашкан участниклар белән аралашу, ниндидер опыт опыт җыю дигән әйбердә була инде. Фестиваль шулай ук хәрби хезмәткәрләргә ярдәм итү максатыннан оештырылды. Җыелган акчаларга балыкчылар посылка тупларга уйлыйлар. Что надо, купим и передадим в волонтерский центр, соответственно. Их по городу очень много. Или в Заман, или еще куда-то. Ну, много их я посмотрел. Они там уже решат, куда ее отправить, пункт назначения. Катнашучыларга 5 сәгать дәвамында мөмкин кадәр күбрәк балык тотарга кирәк иде. Булат Госманов һәм Винер Әхмәтвәлиев лидерлар рәтендә. Алар 2900 грамм балык тотты. Иң зур балык номинациясендә Денис Савельевның ярты килограммлы окунь балыгы җиңде. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 13 по 18 февраля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. С 8 по 19 февраля долгожданная продажа белорусских товаров. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Площадь УДК КамАЗ. Компания «Радужный дом» предлагает жалюзи, римские и рулонные шторы. Роль ставни от производителя. Большой выбор и яркая палитра красок. Телефон 34 90 90.